Кадерлі достар, исәнмесез? Әле бүген генә миңа Данил Сәфәров шалтыратып әйтте. Менә Роберт миңа шундый шигырь язган икән, ул синеке түгелме дип. Роберт абыйның урыны җәннәттә булсын, чынлап та бик күңелсез көннәр, кызганыч әлбәттә. Роберт абый үлгән хөрмәткә мин шушы шигырьне үземнең Инстаграмга элеп куйган идем. Аны кемнәрдер, ничектер дөрес аңламыйчам инде, бөтен дөньяга таратканнар Роберт абый шигыре дип. Ни кызганыч. Әлбәттә, мин Роберт абыйны бик хөрмәт итәм, урыны җәннәттә булсын. Аны борчысым да килми. Моны хәтта Разил Абивәлиев та бөтен кеше алдында Роберт абый шигыре дип укыган икән. Кызганыч, менә шундый ялгышлар була. Шундый әйбердән беребез дә саклана алмый, шуңа күрә WhatsApp'тан берәр әйбер җибәргән вакытта игътибар белән укысагыз иде, карасагыз иде. Бу чынлап та ул авторныкы микән, түгелме икән дип, инде чыганакның үзенә таянсагыз хәерлерәк булыр иде. Бик, әлбәттә, бер яктан күңел дә төште, икенче яктан болай да күңел төшкән инде безнең Роберт абый. Урыны җәннәттә булсын. Ул дөньядан китеп барды. Ул бик якын кеше иде минем өчен дә, бик хөрмәт итә идем. Инде аның китапларын да эшләгәндә шундый сөенеп эшләдек һәм тагын менә әле тагын китабын эшлисе була иншалла. Шулай да менә мондый авыр хәлдә дуслар ярдәм итсәгез иде, әйтсәгез иде, ул менә шагыйрь кешегә үзенең шигырен алып башка кешенеке дип әйтүдән дә авыррак әйбер юк инде ул әлбәттә. Шуңа күрә дуслар, сез дә мине аңлагыз һәм шушы язмаларны бөтен кешегә таратсагыз иде, сездән теләктәшлек көтеп калам.